Это просто ужас. Я вот езжу на велосипеде, смотрю вокруг, вот, испытываю просто дикий ужас. Менә бу Усат авылында шүптән иелгән чүмәлә. Мондагы бош-боштаклыкка ишарәләгән сыман, хәтта электр чыбыкларында да аяк киемнәре эленеп тора. Көн күреш калдыкларын капчыкка тиеп тә китереп ташлаганнар, кирәкмәгән әйберләрне шул килештә бәреп калдырганнар. Урыны бар контейнерлары һаман юк. Монда яшәүчеләр бу хәлдән гарык, зорланып та арыганнар. КамАЗов 10 как минимум сейчас надо туда загонять. Монда бераз тәртипкә китерү өчен генә дә ким дигәндә 10 КамАЗ шүп-шар чыгарып түгәргә кирәк. Иң мөһиме бу күренешне барысы да белә, хәл итүче генә юк. Җирле халык зары буенча безнең иҗат төркеме бу шүп иемнәрен язын бер төшергән иде инде. Монда яшәүчеләр халык контроленә дә даими шикаят яза. Бу хакта көн күреш калдыкларны чыгару мәсьәләсенә багышланган штаб утырышында сөйләштеләр. Но там же люди живут. Мы опять будем с вами в ручном режиме работать. ПЖКХ оешмасы вәкилләре калдыкларны даими рәвештә чыгарабыз ди, ләкин контейнерлар янында ташланган, төзелештән калган шүп-чар агач ботаклары була. Шуңа бу төрдәге шүпләрне калдырып китәргә дә туры килә диләр. Мы закрываем это задание как... Без бу төр шүп-чарларны каты көнкүреш калдыкларына туры килми торган дип кабул итәбез. Һәм хакимият органнарына мөрәҗәгать юлланам. Килешү нигезендә мондый шүплекләрне алар юк итәргә тиеш, чөнки шүплек мәйданнары алар карамагында. Уже в рамках договора на ликвидацию свалок. Ләкин күпчелек очракта контейнерлар янындагы шүпне җирле хакимият та чыгармый, чөнки моның өчен алар бюджетында акча каралмаган. Эш шунда ки закон буенча халык шүпне контейнерга җыярга тиеш. Ташланган очракта штраф салырга. Бүгенге утырышта бистә авылларда закон бузучыларны төбәк операторларына ныклы контрольгә алырга куштылар. Үзебезгә чакырып, арчага чакырып, күрсәтеп, һәрбер площадкага карап чыгып, чыктырыш әйтеп хәл итмичә булмый бу мәсьәләләрне. Контейнерлар тулып бетмәгәнме, яртылаш бушмы, шүпне кайчан алып китәргә кирәк? Йыелышта күтәрелгән сорауларның берсе шул хакта. Мисал өчен, Арча районында июль аеннан бирле контейнерлар тулмаган әлдип яулыкны янга калдыру максатыннан калдыкларны көн сайын чыгармыйлар икән. Моңа халык ризасызлык белдерә. Региональный оператор бездә управляющая компания ПЖКХ Казан инде бу һәм аларның перевозчиклары инде, субподрядчиклар була. Хезмәт күрсәтү. Арча шәһәрендә 197 контейнер площадка бар. Шуның да 405 контейнер куелган. Бу евро контейнерлар инде. Моннан инде безнең көн сайын алып чыгарга тиеш. Безнең где-то бүгенге көндә 45-50% кына шүп чыга дип әйтергә була Арчадан элеккеге белән чагыштырганда. Лаеш районының Усат, Комлыковал авылларында Яшел Үзәннең Васильев бистәсендәге шүплекләрне тәртипкә китерү өчен бер атна вакыт бирелде. Бу мәсьәләдә эшләр дәвам итәчәк диләр комитетта. Вывоз ежедневно. Норматив буенча шүп көн сайын чыгарылырга тиеш, шуның өчен акча түләнә бит. Һәр очракны аерым карыйбыз, кайсы бер районнардан шикаятьләр килми. Мисал өчен Әлмәт районында Гринта операторына телтеш тидерерлек түгел. Кайбер урыннарда аңлашылмаучанлыклар бар. Моны хәл итү өчен җентекләп тикшерергә кирәк. Көн күреш калдыкларын чыгару мәсьәләсе буенча чираттагы штаб утырышы тагын бер айдан үтәчәк. Анда Питрәч һәм Лаеш районнарындагы эшчәнлекне карарга җыеналар. Нәкъ менә шул районнардан халыктан моң-зарлар күп килә икән. Инде бергә утырып сөйләшкәндә мәсьәләне уңай якка хәл итәргә мөмкин диләр. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.